şatlık da bizning. Sen Ernude. Sana tuldu bugün bir gosır. Tatarlarının bəxeti de buldun. Soğuşu da buldun. Tayesisir. Kup mi tatar senden şitte qoldı. Şitit medin ləkin birsin de. Kula şitmez irkin tatar ile. Bu güzellik balqı bir sinde. Başka yerde tiller kesilgende, ona tili sena sığındı. Kışağına alıp bor tatarını, ilaşırsın eli jılıngını. Sen üsersin, sen nığırsın eli. Qasırlarının uatıp şiklerin. Altın urda, Kozan, Bulgar ile, onları da senin ütkenin. Sen dünyanın en mehabet yeri. Sen oluşta batır orıslan. Olda büyük min yıllıklar kütsin. Mengi yaşa güzel Tatarstan. Babay, hot yazırga buldum əli sinə. Ləkin sinə kürgən yok birde. Utırgan yok sinin tizlərinə, balıqqa da yürmədik birge. Siləmədin minə əkiyətlər, kürmədin min sinin qayışını. Min tuğansı qaytıp gitkənsin sin. Nişlətəsin indi yazmışını. Babay, göz aldıma kitirəmin qayşaq. Sen kort babay, emin tik sabay. Hemşul sabay korab babasına, sen de soğuştun mu? Dip sıray. Eye oğlum desin, babana da, elekti ol, soğuş kamçısı. Silemisin başka, tik güzlerde, korashında, soğuş aşısı. Belki siler edin, mina siler edin, balaşakta, Yetim kalganını, kulak balası deyip yırtığızını, jiregizini tartıp alganını. Yaşlı keş perim yoklarında, abıyın bilen urman kiskendi. 41'nin avgust ayında oq, vatan soğuşuna gitkendi. Sen soğuşa gitkash, kızın tuğan. Oq bileuge anı tırganlar, tik kürürge nasip bulmağan şu. Sen koytası yılını, Күнгәннәр. 4-5 яшьлек сабый ятим түгел, тик әткәен күрә алмаган. Һәм син бабай, нәни кызчыгыңның төсмерен дә күреп калмаган. Бабай, и кыен булгандыр сиңа Сталинград сугышларында. Аннан плен, аннан иза чигу. Иракта, Герман кырларында. Күз алдыма хәтта китерә алмыйм. Пленға түшкен солдат тұрмышын. Хәр бір күнін сыңғы күнін кебек. Хәр сұлышын сыңғы сұлышын. Әуәл-әуәлті, әлі ұл вақытта, сіздің ота-бабаларғызда тұмаған жұрта, Yerili, mullı yerinde, etem ayağı da basmağan, sahralarında, keşi ütüp çıkalmaslık kuyu urmanlarında, zor olu patkaklı saslarında, jayıp bitir elmaslık, iksiz çiksiz muk jilekli, hem de olu derya day kulları bilen, big bay bulgan, surta tügül, Кичкене де түгіл бір ауылда, Ешеген дей, бит де ғады, Ярылы егет, Исімі болған егеттей. Егеттейнің атанасы да, Туған тумачалары да, Инді бұ яқты түнята юқлар көптен. Аның тәбәнкі, Жириге батқан кичкене өйі, Бұчмақлары ішелерге тұрған.
Стена бичмагын тагы мүген кошлар чукып, бир ягынан отчуп, икинчи ягынан отчуп чыгып кеткендер. Аяга таюсе, тусып барган камыш төшәгене уранып, йоклаган да, йоклаган. Йоклап туйга, туйгач торып утырган. Дөньясына бир кинәнеп, рәхәтләнеп кирелгән. Агысын сурачып иснәгән дә, урамга чыгып баскан. Кайта бара, нишлей, үзе дә белмей. Барган та барган. Ишим тулы каргыш, үпкә белән. Китәм инде җирнең өстеннән. Мискен әни мине юкка гына күз нурларын түге бустырган. Юкка гына күкрәк сөтен имзеп, бишек җырын җырлап тирбәткән. Дөньясына нәфрәт, каргыш булып, чыкты ул җыр минем йөрәктән. Әйтче, дөнья, синең газабыңа түзмәдем ме, хәлем җиткәнче? Түзмәдем ме, иксез-чиксез сабрым, яшем белән агып беткәнче? Шушы яшкә җитеп, нинди яшәү, нинди тормыш күрде бу башым? Бер шатлык та мине үз итмәде. Өмет кенә булды юлдашым. Хәр хәшәрәт җирдә теләгәнче, суда йөзде, суда җибенде. Мин тапмадым бер тамчы су шылатырга кипкән ирнемне. Мин күрмәдем дуслык, дус урнына бугау кысты минем кулымнан. Кояш ул да соңгы минутымда мәхрүм итте мине нурыннан. Үләм дидем, ярый, тик кайгырдым. Күреп үлсәмче дип кызымны, анам кабрем туган туфрагыма, куеп үлсәмче дип йөземне. Нигә миңа төрмә кабер булды, ни кан юды йоклар урнымны? Җирне әллә артык сөйгән өчен җылысыннан мәхрүм булдыммы? Дөнья, сине Ләйлә төсле күреп, мәҗнун гыйшкы белән яраттым. Ә син минем керсез йөрәгемне вәхши итләреңнән талаттың. Айырып мине анам ватанымдан кай җирләргә китереп ташладың. Җыласам да үксеп, үз илемнең туфрагына таммы яшьләрем. Туган илем, үксез улың булып, үләм инде читтә тилмереп. Яшем барсын сиңа елга булып, каным шытсын кызыл гөл булып. Күрсәгез иде сез бер генә безнең Сандугач урманнарын. Ишетсәгез иде Сандугач сайрауларын. Бик хызур, рәт-рәт тора гаскәр кеби, Чыршы, Нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Менә шундый җанга ягымлы сүзләрне мөгаен Тукай нәкъ безнең урманга карап язгандыр. Бер караганда урман иске, борынгы. Ләкин яңа ел урманда туа. Алдакчы дисәгез диярсез, ләкин безнең урманда әле шүрәләр дә бар. Валлаһи, үземнең дә күргәнем булды. Ләкин соңгы елларда нигәдер юк булдылар. Аның каравы пышылар күп безнең урманда. Һәр берсе үз балам сыман. Эх, теләсәне әйтегез шәп безнең Сандугач урманнары. Алып барам әле. Алып барам әле мин сезне урманнарга насып итсә. Иштәсезме? Егет яш шыршыны кистемде. И балалар. Балалар я аларның ни гаебе бар? Җан яләре бит алар. Кисеп алган яш шыршы да җан иясе. Табигать бит куянны да, корганны да, норатны да яшәргә дип тудырган.
Яңа туған бала халәтендә қалғанға алар ғайыплемени? Әйтергә телләре, үзләрен окларга көчләре юкка алар ғайыплемени? Юк. Юк кадерен белмибез җан ияләренең. Әнә, яш шыршыны кисеп алганнар да, кирәге калмагач, ялка ясап чыгарып ыргытканнар. Димәк сез кешене дә үзегезгә кирәге калмагач чыгарып ыргыта аласыз. Бар икән ди дөньяда кырмыска бу якыска. Көннәрдән бер көнне утыра ди бу шәрәм арасында кайгырып, күз яшын түгеп. Ни кызыгы бар инде бу дөньяның? Булсайды бу ям, булсайды кешем. Мин дә куян кебек йөгерер идем. Bu dünyada görür idim. Bulsaydı kanatım. Bulsaydı kuvvetim. Min de sandığaçtay aşar idim. Bu dünyada kuşar idim. Şu vakitte yakında gına kışkırıp jırlay tırgan tavuş işitile. Min bik şayan kırmızka, min bik nayan kırmızka. Bulsamdan işke bile, min dünyada in kışlı. Kırmızka, huy kızka, bu sizlerini işitip, Yalaudan şıp itip tuktap kala. Başın kütere. Ne küzü bilen kürsün? Üzü şikillik bir kırmız kabara. Atlap kına var mı? Sikre sikre bara. Kütere'n kıkınlı. Jırlamı tüzü almay. Min sayan kırmızka, min ayan kırmızka. Bulsam da. Sayan kırmızka, yala kırmızkanı kürü bala da. Abdıraundan tuktap kala. Şundi motor. Оп, аяз күнне оялмыйша йылап утырасың. Кара, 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 күз яшеннән күл җыелып бара иш, хәзер агып китәсең. Кырмыска буй кызганың бу сүзләргә хәтере кала. Сикерүеңне бел әйде. Сикерермен, синең кебек йылап утырмам. Ник йылыйсың? Әйт инде ичмаса. Йыламый ни хәл итим? Үзең уйла инде. Үзең кичкенә Bilim denişke. Sandugaş bulup işe almayım. Kuyan kibik yigirre almayım.